Бүген сезнең белән Зулзиләт сүрәсен узабыз тәфсирен. Ул инде Зәлзәлә дип атала. Зәлзәлә сүрәсе. Зәлзәлә дигән сүз ул безнең җәмәгать халык телендә бар. Мәсәлән, әйтәләр, анда зилзилә купты дип, зилзилә. Зилзилә дигән сүз каты иттереп селкенү, тетрәү дип атала. Каты иттереп тетрәү. Мәсәлән, әгәр җир тетрәсә, ул бит инде селкенә, әйме, аның баллары бар бит инде, әйме. Кай вакытта берничә секунд эчендә бер шәһәрне җир белән тигезли дә куя. Бер шәһәрне җир белән тигезли дә куя. Әйе, бер нинди, мәсәлән, э, нинди шәһәр әле? Спектакль. Әйе, Әрмәнстанда нинди нәрсә булды, әйме? Ул гел э, хәзерге вакытта да бар. Бу Аллаһ Тәгаләнең э, бер зур бер көче, могҗизасы Аллаһ Тәгаләнең. Зилзилә. Ләкин монда инде җәмәгать нәрсә турында сүз бара? Монда кыямәт көнендәге җир тетрәве турында сүз бара. Кыямәт көнендәге җир тетрәве. Бу сүрәдә барлыгы 8 аят. Бу сүрәнең тәфсиренә тотынганчыга хәтле бер хадисне сезгә җиткерәсем килә. Абдуллаһ ибн Амр дигән сахабәдән радияллаһу анһу бер вакытны бер бәдәви килә пәйгамбәребез янына. Бәдәви. Бәдәвине аңлыйсыздыр инде, әйме? Бәдәви кем ул? Чүлдә яшәүче. Бедуин. Әйе. Әйе, бик каты кешеләр инде, гарәпләр шундый, чүл гарәпләре. Килә дә, минем ди, бик ди, хәтерем юк ди, мин олы яшьтә ди, хәзер ди, миңа ди, Коръәнне укыт әле ди, Коръәнне өйрәт әле миңа ди, әзрәк ди. Җиңелчә генә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям анарга баштан әлиф ләм ра белән башлана торган сүрәләрне укырга куша. Теге бәдәви баш тарта, мин аны укый алмыйм. Минем хәтерем юк, мин хәлсез дип дип әйтә. Аннан соң пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, алай булса Хамим дип башлана торган сүрәләрне укы ди. Өчәр тапкыр дип әйтә. Аннары соң аны да булдыра алмыйм ди. Аннары әйтә Мусаббихат. Сәббих исме раббикәл әгълә дип, мәсәлән, юсәббиху лиллаһи ма фис самавати ва ма фил ард дип башлана торган сүрәләрне укырга куша инде. Өчәр тапкыр дип әйтә. Теге шулай ук Бәдәви әйтә, юк ди, мин ди булдыра алмыйм аны ди. Хәтерем юк, картайдым, Гәүдәм, гәүдәм дә авыр, менә шушындый хәлсез дип әйтә инде. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, алай булса ди, мин сиңа ди өйрәтәм ди бер сүрәне ди, ул ди бөтен нәрсәне үз эченә җыештыра торган сүрә ди. Суратун җамига, ягъни бөтен нәрсәне үз эченә җыештыра торган сүрә. Ул Зәлзәлә сүрәсе ди. Менә җамиа дигән сүзне э, без э, җамиq дигән сүзне ишеткәнегез бармы? Җамиq мәчете мәсәлән. Нәрсә дигән сүз ул җамиq мәчете? Бөтен халыкны җыя торган мәчет ул, соборный җамиq. Җамиа дип атала. Соборный мечеть. Ягъни җомга көнне бер зур мәчеткә бөтен халык шунда җыелырга тиеш була инде. Бу сүрә бөтен мәгънәне, кирәкле булган әйберләрне үз эченә ала торган, җыя торган сүрә дип әйткән пәйгамбәребез моны. Аңлашыламы? Шушы сүрәне укый, менә шушы сүрәне 8 аятны укыгач, теге, беләсезме, теге гарәп нәрсә дип әйтә? Мин ди шушы сүрәдән башка бүтән бер сүрәдә өйрәнмим, бүтән бер нәрсә дә кирәкми миңа ди. Һәм китеп бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, аның артыннан бу кеше котылды ди. Бу кеше котылды. Ягъни, әгәр шушы сүрә белән мәгънәсен аңлап, аның белән гамәл кыла торган булса, тәкъвалык булса, богобоязненность булса ул кешедә һәм уңны сулны карап йөрсә дип әйтәбез бит әле, ягъни э, хата гөнаһларны белеп, алардан сакланса, бу кеше котылды бу сүрә белән. Бу чөнки бу җамиа суратун җамиа бөтен әйберне җыя торган сүрә, кирәкле булган әйберләрне. Әйе. Менә бу э, гарәп шулай дип шушы хадисне, шушы пәйгамбәребезнең шушы сүзен ишеткәч, шушы сүрәне өйрәнгәч, шушылай дип әйтеп китә. Бу инде аңлатмый син инде бүтән сүрәне өйрәнмә дигәнне аңлатмый. Гарәпләр бит инде менә шул бәдәви гарәпләре катырак булганнар бит инде алар. Катырак әйткәннәр. Мәсәлән, бер бәдәви гарәбе килеп керә дә бит инде мәчеттә нишләргә тотына? Ну, әйтик инде, йомышын, кече йомышын эшли мәчеттә. Әйе, ужас, әйе. Э, ну, белегез, анда ул вакытта паласлар юк. Анда нәрсә? Анда мәчет эче туфрак, шулай бит. Но барыбер мәчет бит инде ул. Ул мәчетнең почмагына бара да шушында эшен эшли инде. Әнә карагыз, пәйгамбәребезнең холкын, нрав нинди, әйме? Сахабәләр аны кыйнап ыргытырга әзер булалар. Пәйгамбәребез туктата аларны. Эшен эшләп бетерсен инде ди. Бу монда бер медицина ягыннан да теге туктатырга ярамый. Зыянны. Аннары пәйгамбәребез нәрсә ди? Саллаллаһу алейхи вәсәләм. Бер чиләк су алып килегез дә, шушы ул сигән урынга салыгыз, чистартыгыз, паклагыз ди. Сез ди авырайту өчен түгел, җиңеләйтү өчен җибәрелдегез ди. Ягъни сез мөселманнар җиңеләйтергә тиеш, авырайтырга тиеш түгел ди. Хәзер теге бедуинга ул э, шушы сөйләгән сүз ишетелә хәзер. Ул кайта, кире килә, кире килә. Бөтен кеше не ярата бит инде шулай. Йомшаклыкны, шундый үзе турында яхшы ишетергә ярата бит инде, бөтенебез шулай. Шуннан соң килә дә ничек дога кыла, беләсезме? Эй Раббым ди, мине һәм Мөхәммәдне гафу ит. Дип әйтә. Ике кешене үзен һәм Мөхәммәдне генә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Пәйгамбәребез әйтә, киң әйберне ди, киң әйберне тарайтма ди. Аллаһ Тәгаләнең гафуы бит ул. Киң әйбер әй бит. Ана ничек? Анда да катылык күрсәтә бит әле ул бәдәви. Мине, ягъни э, кем яклаган соң аны? Аллаһ илчесе бит инде, әйме? Пәйгамбәребез яклаган. Шуңа күрә ул аны ярата. Мине гафу ит, теге сахабәләрне гафу ит дими. Мине гафу ит һәм Аллаһ илчесен гафу ит. Дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать бу э, менә бу бәдәвиләр турында инде, аларның шундый каты булулары турында. Ә сахабәләр бик ачулары килгән. Ну, бөтен кешенең ачуы килер иде инде, шулай бит. Ләкин пәйгамбәребез әнә нинди йомшак мөгамәлә күрсәткән шушы мәчеткә кереп, шушындый эшне эшләгәч бит инде бөтен кеше дә сабыр итә алмас иде, шулай бит. Ну, хәзергесе вакытта да булырга мөмкин. Бәлки ялгыш эшләргә мөмкин кеше. Мәсәлән, берәр бала белән керергә мөмкин дә, бала э, юешләтергә мөмкин берәр җирдә, бит. Анда да шундый йомшак булырга кирәк инде. Чөнки кешенең э, күңеле аның э, сизгер һәм хәтере яхшы, аны истә калдыра. Менә катылык белән. Кай вакытта менә шул сүз уңаеннан мәчеткә килеп керәләр, мәсәлән, садака бирергә, мәсәлән. Ну, шәһәр мәчетләрендә инде күбрәк. Берәр кыз кеше керергә мөмкин, хатын-кыз, ну, яхшылап киенмәгән инде. Киенмә, яхшылап киенмәгән генә түгел инде, ярым ялангач та булырга мөмкин инде ул. Но күңелендә нәрсәдер бар, теге садака салып чыга бит инде. Я юлга чыкканда, ниткәндә берәр нәрсә булган. Но аны ишек төбендә мәчет каравылчысы каршы алырга мөмкин. Ул аны бик каты ырышырга мөмкин. Кыр утагына. И бүтән килми ул аннары мәчеткә. Нәрсәгә кердем дип инде теге. Яки шундый мәчет каравылчылары да бар. Мәсәлән, бер ират килеп керә. Килеп керә, мәчеткә керә. Түбәтәйсез, түбәтәйсез. Бары тик түбәтәйсез генә. Ул әйтә, ник син кая кергәнеңне белмисең мәллә, ник түбәтәйсез кердең дип, шулай иттереп, аны куып чыгарырга мөмкин. Бу моның хәтерендә калдыра бит инде, калды бит инде. Шуңа күрә йомшак мөгамәлә булырга тиешле инде. Йомшак мөгамәлә булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр син каты күңелле булган булсаң, синең яныңнан качып беткән булырлар иде. Син бик йомшак булдың ди. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезне мактый. Аллаһ Тәгалә әйтә беренче аятта: "Иза зулзилатил арду зилзалаха". Җир тетрәсә ди, бер заманны ди, үзенә генә хас бер тетрәү белән, бик каты тетрәү белән, әгәр җир тетрәсә ди, кыямәт көне җиткәч, димәк, ахыр заман җиткәч, җир бик каты тетри. Һәм бөтен өйләр, бөтен таулар, бөтен агачлар, бөтенесе урыннарыннан кузгалып, менә җир йөзе тип-тигезгә әйләнә. Аллаһ Тәгалә менә өйгә кайткач мин инде карагыз, Хаҗ сүрәсе бар. Хаҗ сүрәсенең башында Аллаһ Тәгалә аның нинди куркыныч көн икәнлеген аңлата. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһән-нас, иттаку раббакум инна зәлзәләтәс-сәгати шәйъун азим" ди менә шушы сүрәдә. Эй кешеләр, куркыгыз, сакланыгыз, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан сакланыгыз ди, Раббыгыздан сакланыгыз ди. Чөнки ди, кыямәт көненең ди зәл зилзиләсе ди, тетрәве бик зур әйбер ди. Бик зур куркыныч әйбер ди. Ягъни нәрсә өчен куркыныч? Ул дөньядагы җир тетрәү түгел, сез аны күз алдына да китерә алмыйсыз ди. Һәм аннары сыйфатлый, нинди була ул? Менә җәмәгать икенче аят. Яумә тараунәһә, ул көнне син күрерсең ди җир тетрәгән вакытта ди. Тәзһәлу куллу мурдиатин амма ардаат. Үзенең ди бала ана кеше үзенең баласын имезгән вакытта иң кадерле әйбер ул аның, әйме? Ул аны ыргытыр ди, куркудан. Без баланы тынычландырып, менә бала, менә бала гына исән булсын дип яшибез бит инде, әйме? Ә ул тәзһәлу, ул аны ыргытыр ди, ул аны ташлар баласын имезгән вакытында. Куркудан шуның хәтле каты курка, Ул беркемне күрми хәзер. Беркем кирәкми анарга хәзер. Бала да кирәкми, хатын да кирәкми, әни дә, әти дә, беркем дә кирәкми хәзер. Бу җәмәгать шушындый куркыныч көн була. Бу ахыр заман җиткәч. Ва тадагу куллу зати хамлин хамлаха. Әгәр ди шушы көнне, шушы вакытны менә бала күтәреп йөри торган корсакта Ул аның баласы ди төшәр ди вакытсыз. Куркудан выкидыш була сразу. Шунда ук бу бала әнисенең эченнән төшә. Менә бу Хаҗ сүрәсендә. Ва таран наса сукара ва ма хум бисукара. Күрерсең ди шул вакытта кешеләрне ди исерек хәлдә йөргәннәрен ди. Әле бит теге сур быргысына өрелә, әйме? Сур быргысына өрелгәч, кешеләр шунда ук үлмиләр, баштан куркалар, исерек хәлдә йөриләр, җир тетри һәм кешеләр исерек аракы эчеп исермәгәннәр. Ләкин ди, вәләкинна азаб Аллаһи шәдид. Ва ма хум бисукара. Алар исерек түгел ди, ләкин Аллаһның каты газабы шундый, әйме? Шундый куркыныч, алар шушы куркудан исерәләр икән, җәмәгать. Шушы куркудан исерәләр. Менә ул Хаҗ сүрәсенең шушы баштагы аятларын укып карагыз әле, җәмәгать. Анда бик зур хәбәрләр бар. Ул бит, җәмәгать, Коръәннең бер аяте, бер аятен укыганда тәфсир кылырга кирәк Коръәндәге башка аятлар белән. Шуны онытмагыз, яме? Коръәннең бер сүрәсен укып кына аңлап булмый. Бөтен Коръәннең башка урыннарыннан тәфсирен карарга кирәк. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Әл-карига, мәл-карига ва ма адрака мәл-карига" Нәрсә ул карига? Э, карига, нәрсә ул карига? Нәрсә беләсең син ул карига турында? Ягъни, аннары аңлата. Коръән белән Аллаһ Тәгалә үзе аңлата. Димәк, без беләбез хәзер, кыямәт көнендә ахыр заман җиткәч, ахыр заман җиткәч, җир тетрәячәк бик каты. Бер нәрсә дә калмаячак, тип-тигез кыр була. Ышыкланып та булмый, бер кая кереп качып та булмый. Ләкин анда инде ул вакытта хәзер кешеләр нишли? Үлеп бетәләр. Хәзер җир тетри. Икенче аят. Ва ахраҗатил арду әскалаһа. Шул вакытта ди җир үзенең эчендәге авыр әйберләрдән бушаныр. Шул вакытта җир үзенең эчендәге авыр әйберләрдән бушаныр ди, үзенең авыр әйберләрен чыгарыр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, әсқаләһә дигән сүз менә монда игътибар итегез. Ул авыр әйберләр нәрсә турында сүз бара, менә җир эчендәге авыр әйберләр. Галимнәр әйтәләр ике төрле. Тәфсир кылучылар әйтәләр ике төрле. Беренчесе аның эчендәге авыр әйберләр җир астындагы бөтен байлык, полезные ископаемые. Бөтен авыр э, әйберләр, алтын, көмеш, күмер, анда нефть булсын, бөтен әйберләр җир астында нәрсә бар, ул чыгарыр ди эченнән. Тетрәү аркасында эченнән алып ыргытыр бөтен әйберне. Бушап кала. Бу беренчесе. Икенче вариант, галимнәр монысын инде дөресрәк дип әйтәләр монысын галимнәр, ул эчендә булган җир эчендә булган авырлыклар алар үлгән кешеләр дип әйтә. Аллаһ Тәгалә менә хәзер җәмәгать карагыз. Сур быргысы өрелә ике тапкыр. Сур быргысы бар. Исрафил фәрештә сур быргысына өрә. Беренче тапкыр өргәннән соң бөтен җан иясе үлә. Хайваннар, кешеләр, җеннәр, фәрештәләр бөтенесе үлә. Аллаһ Тәгалә бер үзе генә кала. Менә хәзер шуннан соң бөтен кеше үлде хәзер. Әле менә хәзер монда хәзергесенә хәзер генә үлгән кешеләрнең тәннәре ята җир өстендә. Әй бит. Элек унар мең ел, йөз мең ел, ел элек үлгән кешеләрнең тәннәре аста бит инде. Хәзер җәмәгать Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез әйтә, яңгыр яудырыр дигән әрбәин 40 Әбу Һурайра әйтә бу хәдисне. Анардан сорыйлар, анардан ишеткән кешеләр. 40 нәрсә ул? 40 елмы? 40 көнме, аймы, атнамы? Әйтми. Чөнки пәйгамбәребез әйтмәгән, күпме? Бәлки ярар алыйк 40 ел. 40 ел. Яңгыр ява ди. Бу нинди яңгыр? Пәйгамбәребез әйткән, ирләрнең мәниләренә ошаган ди. Ирләрдән чыга торган сыекчага ошаган яңгыр махсус. Менә карагыз, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә шушы яңгыр белән яңгырны җиргә сеңдерә. Җир 40 ел буе, әйтик менә 40 ел, яра 40 көн булсын, 40 сәгать булсын, эш анда түгел. Хәзер шушы яңгыр җиргә сеңә. Һәм менә шушы кешеләрнең Умыртка баганасында, позвоночникта койрык сөяге бар, копчик. Шушында бер орлык бар дигән пәйгамбәрбез. Кеше менә, мәсәлән, 10 мең ел элек үлгән бер кеше, мәсәлән. Аның бер нәрсә калганмы, юкмы? Юк бит, бер нәрсә калмаган. Ләкин аның менә шушы копчигында орлыгы бар. Үлми. Үлми торган. Моны пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәләм, аңлатып. Менә шушы яңгыр хәзер ява да, әйме? Менә шушы орлыклар терелеп үсә башлый. Менә помидор орлыгын утыртасың да, һәм ул үсә башлый бит инде, әйме? Су сипкәч. Менә нәкъ шуның кебек Аллаһы Тәгалә үлгән кешеләрне өр яңадан терелтә хәзер. Өр яңадан кешенең җир астында гәүдәсе үсә башлый, үсә менә. Ана карнында үскән кебек әкрен генә үсә. Һәм менә шушы авырлыкларны бит җәмәгать анда кешеләр бик зур була. Кешеләр хәзер тереләләр. Менә хәзер яңгыр яуды. Хәзер шушы орлыктан үсә башлады кешеләр. Менә полный, менә камил булган кеше үсте хәзер. Җаны юк әле. Шуна җир тетри, җир үзенең эчендәге авырлыкларны хәзер чыгара тышка. Гәүдәләр өстә. Гәүдәләр өстә хәзер. Менә шуннан соң Аллаһ Тәгалә Исрафил э, фәрештәне терелтә дә, ал быргыңны ди һәм өр ди тагын икенче тапкыр. Икенче тапкыр сур быргысына өргәч, бөтен җаннар, бөтен җаннар шушы сур быргысының тавышы белән үзләренең яшәгән урыннарыннан очып чыгалар да һәм һәрберсе үзенең тәненә керә. Һәрберсе синеке сиңа, минеке үземнеке үземә. Мин ялгышып бер кая да килеп керми. Менә кайбер шундый кешеләр бар. Реинкарнация дигән әйбер, дигән шушындый. Менә элек мин э, башта ниндидер бер хайван булганда, ул хайван үлгәч, аның э, җаны э, нигә күчкән? Бер икенче хайванга, аннары тагын икенчесенә. Менә хәзер мин бер кеше үлә дә, я мин үләм дә, ан минем җаным икенче кешегә күчә. Юк, андый әйбер. Һәрбер кешенең җаны үзенең тәненә керә. Аңлашыламы? Менә бу җәмәгать э, ва ахраҗатил арду асқалаха үзенең эчендәге авыр булган әйберләрне тышка чыгарып селтәр ыргытыр дигән сүз кыямәт көнендәге җәмәгать терелү турында сүз бара инде монда. Терелү. Бу җәмәгать научный факт. Хәзергесе вакытта. Без бит инде э, кайчан шундый научный факт булыр икән, ышаныр идек дип әйтмибез бит, әйме? Бу ул аннары ул ышану да булмый ул. Научный факт көтеп утырсаң хәзер син, э, Коръән дөрес икән дип әйтеп, ул кемгәдер файдалы булыр, ләкин безгә җәмәгать э, алай әйтү дөрес булмый. Әгәр хәзер наука киресен әйтсә хәзер, юк, ул дөрес түгел икән дип, киредән кеше диннән китәме? Алай бит ярамый. Шуңа күрә Коръән ул искиткеч бер китап шушындый. Ул Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы. Ул э, Аллаһ Тәгалә анда безгә э, хәтле булган бөтен әйберләрне һәм бездән соң булачак һәм киләчәктә булачак әйберләрне сөйли. Менә мәсәлән, менә хәзер әйтим әле искә төшкән вакытта. Мәсәлән, әйтик. Беләсезме, менә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәләү фатахна алейхим бабан минәс самаи лазаллу фихи ягруҗун." Менә без ди аларга ди күккә таба ди бер ишек ачсак ди, күккә таба ишек ачсак. Алар шушы ишектән ди э, кереп өскә менеп йөрерләр иде ди. Өскә менерләр иде ди. Ягруҗун. Без ишек ачсак ди, күккә таба, алар анда менерләр иде ди. Һәм менгәннән соң ди әйтерләр иде, безнең күзләребез нәрсә сихерланган мәллә дип әйтерләр иде ди. Өскә менсәләр, менеп карасалар. Бу җәмәгать, бу сүзне беләсезме? Моны Юрий Гагарин әйткән Коръәндәге сүзне. Күккә менгәч, ул карый, иллюминатордан карый, аның каршында шундый ни күренеш. Ул җиргә карый хәзер, әйме? Ул нәрсә дип әйтә, беләсезме? Аның сүзләре зафиксированный сүзләр хәзергесе вакытта. Карагыз, нәрсә дип әйтә. Что я вижу, ди? Неужели мои глаза очарованы, ди? Әйе, сихерланган. Аллаһ Тәгалә нәкъ шулай дип әйткән. Әгәр без күккә таба ишекне ачсак, Аллаһ Тәгалә ачты бит ишекне. Әле бит аңа хәтле менгән кеше юк иде. Менә әле мин әле бит аларның менә торган урыннары да бар. Теләсә кая менеп булмый. Я нидән? Нәрсәле? Казахстанда Байконур, шуннан яки бу тагы башка җирдән ишек Аллаһ Тәгалә үзе ачкан җирдән генә менә алалар алар. Шушыннан менә җәмәгать менә шушы Гагаринның сүзе Коръәндә бар. Безнең күзләребез сихерланган мәллә нәрсә булды безгә дип әйтерләр иде. Менә бу могҗиза җәмәгать. Ә менә бу үлгәннән соң терелүгә ышанмаган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, нәрсә дип әйтә Коръәндә? Без ди күктән ди яңгырларны яудырабыз ди. Һәм сез утырткан үсемлекләр чыгамы ди? Э, яңгыр ява да яшелләнеп китә бит инде. Менә сезнең ди үлгәннән соң терелүләрегез ди шуңарга ошаган ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Обязательно. Бер шиксез терелү булачак ахирәт көнендә. Ва бил ахирати хум юқинун. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди ахирәт көненә ди Чын күңелләреннән ышаналар ди мөселманнар турында. Димәк, икенче аят нәрсәне аңлатты? Ва ахраҗатил арду асқалаха үз һәм җир үзенең эчендәге авыр булган әйберләрне чыгарыр тышкы якка. Һәм өченче аятка ва калал инсану ма лаха шушы вакытта кеше ди әйтер ди, нәрсә булды бу җиргә дип әйтеп. Ул бөтенләй гомердә күрмәгән шушындый күренешне күреп, адәм баласы әйтә икән, нәрсә булды бу җиргә дип куркыр. Һәм ул вакытта инде курка да нишли? Куркудан үлә. Куркудан үлә һәм шуннан соң инде Аллаһ Тәгалә кешеләрне яңадан менә шушы әйтик 40 елдан соң шушы яңгырлар явып, кешеләрнең гәүдәләре үсеп беткәч, Исрафил фәрештә сур быргысына эргәч, һәрбер җан үзенең тәненә керә дә һәм шушы кешеләр терелеп, каберләреннән торып чыгалар. Ва нуфиха фис-сури фа иза хум минәл әҗдаси иля раббихим янсилун. Ясин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә. Ну, сур быргысына өрелер дә ди, һәм алар каберләреннән чыгып ди, Аллаһ Тәгалә кушкан урынга китәрләр ди. Бер генә кеше дә калмый терелмичә, җәмәгать. Бер генә кеше дә калмый. Менә шушында инде башлана ничә мең еллык көн бу, җәмәгать, көн. Суд, суд көне, суд. Суд бара торган 50 мең ел. 50 мең ел. Бу күпме, җәмәгать? Аллаһ Тәгалә өчен ул күп түгел. Менә без хәзер саныйбыз 2025 ел, 5 ел дип бит инде саныйбыз. Аңа хәтле дә булган бит инде ул еллар. 50 мең ел мөселманнар өчен ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, шундый аларны Аллаһ Тәгалә тиз хисап итәр, ул алар өчен икенде белән ахшам арасы кебек булыр. Кыска. Икенде белән ахшам арасы кебек. Бу э, нәрсәдән, җәмәгать, менә э, кайчан вакытның тиз узганлыгын сизәбез, җәмәгать, кайчан? Рәхәт вакыттамы, авыр вакыттамы? Рәхәт вакытта, эй, менә кызык бер кино карыйсың да, эй, бетте дә менә. Кызык бер спектакль булса да, эй, кызык, бетте дә менә. Тәмле дә әйбер тиз бетә бит инде, шулаймы? Ләкин әгәр дә кешенең тормышы авыр булса, Мәшәкатьле булса, ул кешенең тормышы э, тиз узмый, авыр була аның өчен. Менә әгәр дә кыямәт көнендә мөселманнарның хәлләре җиңел булса, ул аларга тиз узачак. Рәхәт була, чөнки Аллаһ Тәгаләнең э, анда күләгәсе була, күләгә, тень, әйме? Аллаһ Тәгаләнең күләгәсе шушы күләгәгә кертә Аллаһ Тәгалә. Менә аның турында җәмәгать сөйләсәң, анда инде аерым бер вакыт кирәк. Анда Аллаһ Тәгалә җиде төркем кешене күләгәсенә ала. Мәсәлән, шуның берсе кем? Шуның берсе уң кулы белән садака биргән вакытта сул кулы белмәсә, ягъни сул кулы белмәсә дигән сүз түгел. Ул шул дәрәҗәдә яшерә биргән садаканы, аны беркем дә белми. Менә э, җәмәгать э, бу инде э, Аллаһ Тәгаләнең күләгәсенә керә торган кешеләрнең берсе. Кеше әйтер дип, өченче аят, кеше әйтер, нәрсә булды бу җиргә дип. Һәм дүртенче аят. Яума изин тухаддису ахбараха. Ул көнне ди, яума изин, менә шул көнне дигән сүз. Җир сөйли башлар үзене, үзенең хәбәрләрен ди. Җир үзенең хәбәрләрен сөйли башлар ди. Дүртенче аят һәм бишенче аят белән моны бәйләргә кирәк. Би әннә раббака әүха ләһә. Ничек сөйләр ди? Раббың Аллаһ анарга вахи кылган әйберләрне. Аллаһ Тәгалә анарга сөйләргә куша, һәм ул сөйли. Җир, җәмәгать, сөйли башлый үзенең өстендә кемнең нәрсә эшләгәнен. Менә, җәмәгать, карагыз әле. Менә җир үзеннән үзе тетрими ул, үзенең теләге белән. Аны тетрәтүче Аллаһ. Аның эченнән үлә, үлгә, үл, үлгәннәр чыга, аның эчендәге байлыклар чыга бит. Ул үзе чыгарамы? Аллаһ Тәгалә чыгара. Һәм шулай ук сөйләтүче дә Аллаһ Тәгалә. Менә шушындый әйбер, әйме, син көтелмәгән әйбер булачак кыямәт көнендә. Менә син сөйлисең телең белән. Аллаһ Тәгалә сорый, син җавап бирәсең. Ләкин алдыйсың. Дөресен сөйләмисең. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Ясин сүрәсендә, кара, Ясин. Ясин сүрәсен менә гел теге үлгәннәргә укырга, үлгәннәргә укырга дип әйтәләр. Ярар, үлгән кеше янында укыйбыз, әйме? Үлә торган кеше янында. Җаны җиңел чыксын дип. Ләкин мәгънәсен без белергә тиеш. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әл-яума нахтиму аля афвахихим ва тукаллимуна айдихим ва ташһаду арҗулухум бима кану яксибун. Без аларның ул көндә ди, авызларын томаларбыз ди. Нахтиму дигән сүз шул вакытта нәрсә ди? Ва тукаллимуна айдихим. Аларның куллары сөйли башлар ди. Куллары сөйли башлар. Вә тәшһәду әрҗулухум. Аяклары шаһит булыр ди, засвидетельствуют. Аларның ди аяклары шаһит булыр. Кая барган аяклары белән? Куллары белән нәрсә эшләгән? Бөтенесе ачыклана, җәмәгать. Хәзер кешеләрнең авызлары ачылгач, әйме? Алар әйтәләр икән, кулларына ни өчен безнең өстебездән шаһит булдыгыз? Дип әйткән, Аллаһ Тәгалә безне сөйләтте, дип әйтәләр. Җәмәгать, әгъзалар безнең кулларыбыз һәм аякларыбыз сөйләячәк. Менә, карагыз, Ясин сүрәсен карагыз. Әл-яума нахтиму аля афвахихим. Хатим, ягъни биклибез, запечатаем, все, бетте. Селкенми дә авызы. Бер сүз дә әйтә алмый. Һәм моның синең кулың сөйли, аякларың сөйли. Монда җәмәгать җир сөйли. Сәхабәләр сораганнар, ә ничек ул, нәрсә сөйләр ул э, шушы ни, җир нәрсә сөйләр? Җирнең өстендә кем зина кылган, кем урлаган, кем үтергән, кем рәнҗеткән, кем нәрсә эшләгән, бөтенесен дә җир сөйләр ди. Менә без шуңа күрә фарыз намазын укыганнан соң да, фарыз намазын укыйбыз да, сөннәтне укыган вакытта икенче урынга күчәбез. Җир безнең шаһит булсын дип. Шуңа күрә җир өстендә йөргән вакытта кайда гына барсаң да гел нәрсә эшләргә кирәк? Гел изгелек эшләргә кирәк. Нинди изгелек? Менә э, кемне кемгәдер булышасың. Кемнеңдер әйберен күтәреп куярга булышасың, кемнедер юл юл аша чыгарасың, кемнедер алып кайтып куясың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бер генә ди изгелекне дә ди кечкенәгә санама ди. Кечкенә бу миңа зур кирәк дип әйтеп эзләп йөрмә. Кечкенә, кечкенә булсын җәмәгать, ләкин ихласлы булсын. Аңлашылдымы? Шуннан э, булсын. Әлбәттә ул бер изгелегең синең тапкырлана унга, ун изгелек. Аннары аны Аллаһ Тәгалә тапкырлый 700гә кадәр. 700гә кадәр. Һәм 700дән дә арттыра. Бер изгелегең тапкырлана шуның кадәр нигә суммага 700гә һәм 700дән дә арттыра Аллаһ Тәгалә изгелекләребезне. Шуңа күрә бер генә изгелекне дә кечкенәгә санарга ярамый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Бер фәхишә булган хатынны э, яки икенче хадистә бер кешене Аллаһ Тәгалә нәрсә өчен гафу итте ди? Ихлас тәүбәсе өчен, шушы изгелеге өчен. Коега төшеп сусаган була бу кеше, коега төшеп су эчә. Коеның бер нәрсәсе дә юк, чиләге дә юк, бавы да юк. Коега төшә, шуннан су эчә, чыга да бер этне күрә. Эт телен чыгарган, еш-еш сулый, кызгана этне. Кире коега төшеп, савыты юк, аяк киемен салып, галошын нәрсәсен дә салып, су тутыра да, авызына кабып, бүтәнчә алып чыгып булмый, мең газап белән үрмәләп чыгып, шушы эткә су эчерә. Аллаһ Тәгалә шушының өчен гафу итте ди. Бер изгелек, бер изгелек. Шуңа күрә менә без белмибез, кайсы гамәлебез безне коткара. Аллаһ каршында нинди изге гамәлебез коткара безне, без белмибез. Шуңа күрә ихласлы булырга э, тиешле адәм баласы. Ә җир шушыларны сөйләр, менә менә монда шул шул әйберне эшләде, монда шул әйберне эшләде дип. Шуннан соң хәзер 6 аят. Яума изи ясдурун насу аштатан лиюрау агмалахум. Яума изин, нәрсә дигән сүз яума изин? Менә шушы көндә кешеләр төрле-төрле төркемнәргә бүленерләр ди, үзләренең гамәлләрен күрер өчен. Кешеләр төрле-төрле төркемнәргә бүленәләр. Бер генә төркем түгел. Но болай уйлаган вакытта ике төркем була. Берсе җәһәннәмгә, берсе җәннәткә, име? Яки бер э, берсе мөселманнар, бу якта кәферләр. Бүтәнчә юк бит инде, шулай бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, төрле-төрле төркемнәргә бүленерләр. Менә кемнәр бар? Бар мушрикләр, идолопоклонники, бар монафиклар, монафиклар, двуличные лицемеры, бар мөселманнар, мөселманнар бар, бар кәферләр, Бар тагын нигә сатанисты, янда шайтанга табынучылар да бар төрле, әйме? Шайтан шикелле шундый куркыныч кыяфәтләр, татуировкалар ясап анда. Бөтен менә кешеләр төрле-төрле төркемнәргә бүленәләр. Нәрсә өчен? Үзләренең гамәлләрен күрер өчен Аллаһ Тәгалә аларга гамәлләрен күрсәтә. Бер генә кеше дә җәзасыз калмый. Бер генә кеше дә җәзасыз калмый. Хәтта хайваннарга хәтле җәзасыз калмыйлар. Хайваннар, хайваннар җәннәт тә юк аларга, җәһәннәм дә юк. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларны бәхилләттерә. Бәхилләттерә хайваннарны. Бер мөгез мөгезле хайван, мөгезле. Бер хайванны сөзгән, теге хайван анардан үч ала. Дөньядагы сөзгән кебек, тегесе сөзә аны, үч ала, все, квиты. Бәхилләр. Ни кадәр гаделлек Аллаһ Тәгаләнең. Гамәлләрен күрерләр ди. Һәрбер кеше үзенең гамәлен күрер. Нинди гамәлләр? Ана җәмәгать менә ни өчен бу теге э, бәдәвигә әйткән бөтен әйберне җыя торган сүрә дип әйткән. Фәмән ягъмәл мисқала зарратин хайран ярах. Әгәр бер кеше зәррә кадәрле бер мыскал, мискал үлчәү берәмлеге, зәррә кадәрле бер яхшылык эшләгән булса ди, ул аны күрәчәк ди. Бер зәррә, нәрсә ул зәррә җәмәгать? Әйе, менә э, бүлмәгә керәсең, әйме? Тәрәзәдән кояш төшеп тора. Кояш яктысында күренәме тузан бөртеге? Менә шушы тузаннарның берсе зәррә дип атала. Зәррә. Шушы тузан бөртекләренең бөтенесе түгел, берсе. Менә син күз алдыңа китер хәзер. Бер шуның кадәр кечкенә генә бер изгелек эшләгән, тузан бөртеге хәтле генә. Һәм менә син шушыны күрәчәксең, шул изгелегеңне. Аллаһ Тәгалә әйтмәячәк, нәрсә инде бу гамәлең, моны санап, санап тормыйк инде дип әйтеп, аны мизанга куймыйча калмый. Аллаһ Тәгалә китерә мизан. Мизан нәрсә ул? Весы. Аллаһ Тәгалә китереп куя шу үлчәүне һәм синең менә шушы тузан бөртеге хәтле әйберне ул аны сизә. Менә хәзер бар бит электронный үлчәүләр, әйме? Алга бара бит инде технология. Менә ә, ләкин ул җәмәгать тузан бөртеген үлчи торган үлчәү юк әле. Тузан бөртеге тузан бөртеген үлчи торган үлчәү юк андый. Кечкенә генә шундый. Ул болай күренми, кояш яктысында гына күренә. Аллаһ Тәгалә шуны үлчибез ди. Китереп куя. Кешеләрнең җәмәгать галимнәр әйтәләр, һәрберсенең дәлиле бар. Нәрсәне Аллаһ Тәгалә үлчи? Кешенең үзен үлчәргә мөмкиннәр. Үзен. Менә кешене китерәләр дә үлчәүгә бастыралар. Икенчесе, аның гамәлен үлчәргә мөмкиннәр. Гамәл. Яки аның гамәл дәф, э, гамәлләре язылган дәфтәрне. Болай гына күрсәтәм инде, фәрештәләрнең дәфтәре бүтән төрле бит инде. Вот. Аны, димәк, куярга мөмкиннәр дәфтәреңне, куя, куярга мөмкиннәр үзеңне, куярга мөмкиннәр нәрсә? Гамәлеңне. Гамәлне дә үлчәргә мөмкиннәр. Гамәл менә шушылай. Гамәлең үлчәнә инде анда. Бер якта яхшылыгың, бер якта начарлыгың. Менә кыямәт көнендә ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кешене китерерләр ди, зур, таза, симез кеше. Үлчәүдә ди, черки канаты хәтле дә авырлыгы булмас ди. Изгелеге юк. Юк изгелеге. Күз алдына китереп карагыз. Бу буш кеше бу. Буш. Аллаһ Тәгалә каршында бернинди кыйммәте юк. Ә менә карагыз Габдуллаһ ибн Мәсгуд дигән сәхабәне. Ябык сәхабә шундый. Худой, ябык. Агач башына менгән, пальмага инде. Аның күрәләр аяклары нәзек шушындый. Инде таяк кебек кенә. Сахабәләр күрәләр дә көләргә тотыналар инде. Ну, мыскыллап түгел, бигрәк инде аяк нәзеге, аяклары нәзек дип. Шунда пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ белән ант итәм ди. Аның ди ике аягы ди, менә шушы ике аягы. Үлчәүдә, мизанда Ухуд тавыннан да авыррак ди. Нинди, күпме, ничә километр ул? 7 километр мәл ул. Аның биеклеге, э, озынлыгы гына. Менә шушы таудан да авыррак, димәк, изгелек кыл эшләгән ул кеше. Тышкы якка карап бәя бирергә кушмый. Тышкы якка карап бәя бирергә ярамый. Бәлки ул кеше, менә бүген дә сөйләнде, җомга вәгазендә. Бәлки кеше ямьсездер, ямьсез. Ләкин Аллаһ Тәгалә каршында аның дәрәҗәсе зур. Менә бүген җомга вәгазендә ансы икенче әйбер инде. Ансын да карарсыз. Теләгән кеше. Зәррә кадәрле булса ди, Аллаһ Тәгалә аны китереп куя үлчәүгә. Бер шуңа күрә бер генә тап бер генә тапкыр да бер вакытта да бу изгелекнең нәрсәсе бар инде дип нитмә, э, мыскыллама, хур итмә ул әйберне. Менә бер вакытны, менә хәзергесе заманда булган хәл инде, бер кеше нең әнисе больницада ята. Бу ни атала кома, комада ята. Моның әнисенең килеп хәлен белә дә инде, хәлен белсәң дә бит инде ята инде ул комада. Белми. Бер вакытны ди, барам ди әнием янына ди, заправкага туктадым. Заправкада бу Саудовская Аравиядә бу. Эссе. Бер песи ди, балаларын иярткән ди. Ябыклар, әлсерәгәннәр, һава э, ни юк, э, теге бөтенләй э, сусаганнар инде. Бу хәзер заправкада бит инде кибете дә бар. Керә дә савыт белән су алып чыга. Һәм шушы савыт алып, ниндидер бер савыт алып, шушы песиләргә су эчерә, су салып бирә. Шушы хәзер әллә нинди зур садака да бирмәде бит инде, әйме? Ләкин нинди зур садака? Мәхлукларны пәйгамбәребездән э, сорыйлар, безгә ул аның өчен әҗер бармы ни дип сорагач, э, пәйгамбәребез әйтә, һәрбер җан иясенә эшләгән яхшылыгың садака ди. Бу хәзер песиләрне су эчерә дә китә. Керә больницага, э, килеп керә э, әнисенең палатасына, әнисе юк. Йөрәге жу итеп китә, үлгән ахыры дип. Урыны җыештырып куйганнар, ята торган. Ул бит ничә ел яткан анда. Сорый тизрәк, кая әнием? Әниегезнең хәле яхшырды. Без аны нигә чыгардык? Э, э, реанимациягә чыгардык. Реанимациядән чыгардык нигә? Общий палатага чыгардык. Хәзер килеп керә, әнисе елмайган. Улы килеп керә дә, әнисе әйтә. Эй, улым, Аллаһның рәхмәте яусын сиңа, ди. Нәрсә булды, әни? Әни? Син ди, шушы песиләргә ди су эчергән вакытта ди, мин сине күрдем ди. Аллаһ Тәгалә күрсәткән. Шушы песиләргә су эчергән вакытыңда, вакытта ди, Аллаһ Тәгалә ди, минем ди хәлемне җиңеләйтте ди. Менә әле җәмәгать изгелекнең аның дөньяда вакытта да бәрәкәте бар. Менә э, иң яхшы садака нәрсә дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм су белән сугару дигән. Бер сәхабәнең әнисе үлгәч, э, әнием өчен садака бирә аламмы дип сораган. Әйе ди, садака бирә аласың. Ә нинди садака э, иң яхшысы дигәч, сине иң яхшы садака кешеләрне сулы итү ди. Нинди генә юл белән булса да. Су бирәсеңме сусаган кешегә, яки өләшеп йөрисеңме, яки кешегә су алып кайтып бирәсеңме, яки су үткәреп бирәсеңме, гомумән сулы итү. Яки ураза тота торган кешеләргә, мәсәлән, су алып килеп куясың монда, мәсәлән, ураза җиткәч, су алып килеп куясың. Кешеләр синең син алып килгән су белән авыз ачалар. Менә изгелек. Әллә кая түгел ул, янәшәдә генә. Менә бу җәмәгать бу хәзергесе вакытта булган инде кыйсса. Ә кыямәт көнендә ул изгелекләреңне күрү кешене ничек шатландырачак, җәмәгать? Бик нык шатландырачак ул кешене. Ва май ягъмәл мисқала зарратин шарран яра. Әгәр берәү ди шулай ук зәррә кадәрле ди, зәррә кадәрле берәр начарлык эшләсә дә, ул аны күрер ди. Ул аны күрер. Начарлык эшләсә дә, бер зәррә кадәрле булса да, кечкенә генә бер начарлык эшләсен, ул аны күрәчәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер хадисе бар. Мин ди өммәтемнең ди өммәтемнең эшли торган изгелекләрен күрдем ди. Аллаһ Тәгалә күрсәтте ди. Аллаһ Тәгалә күрсәтте минем өммәтемдәге эшләгән кешеләрнең гамәлләре ди. Хәтта мәчеттән алып чыга торган чүпләргә хәтле ди. Менә мәчеттә чүп күрдең, э, мәйданда. Аны алып чыктың урамга, чистарттың бит инде. Миңа хәтта анысын да күрдем, ди пәйгамбәрбез. Әйе. Эшләргә була бит. Әгәр ки юып чыгарсаң, юып чыгарсаң, шуңа күрә җәмәгать, менә бер генә начарлыкны да Аллаһ Тәгалә онытмадык, бер генә ди. Үлчәүдәге шушы изгелек үлчәүләрендәге начарлык үлчәүләрендәге гамәл дәфтәрен күрә дә адәм баласы һәм әйтә икән. Нәрсә булган бу китапка? Бер кечкенәсе дә калмаган, зурысы да калмаган дип әйтә. Бөтенесе. Ну, оныткан син аны кайчандыр. Эшләгән оныткан. Ә Аллаһ Тәгалә язган аны. Ну, тәүбә итмәгән син аны өчен. Менә бер вакытны, ну, бер изгеләр, изге кешеләр әйткәннәр. Мин дигән бер гөнаһым аркасында минем дигән хәтерем начарая башлады дигән, начараеп китте дигән. Гөнаһ аркасында хәтерем начарайды. Ул гөнаһ, әлбәттә, дөньяда да кайта бит әле. Менә шушы изгелек дөньяда да э, файда биргән кебек, гөнаһың синең бу дөньяда да сине бәхетсез итә. Кайчандыр бер әллә кайчан эшләгән буласың. Бер кешегә бер сүз әйткән син. Яки бер кешегә суккан син. Яки бер кешене рәнҗеткән син телең белән. Ул әйләнеп кайтачак Үзеңә шундук түгел, менә сез помидор орлыгын утыртасыз да икенче көнне чыгамы ул? Юк бит. Помидор булганчы, помидор биргенчегә хәтле күпме вакыт көтәбез. Әй бит. Менә үзеңә әйләнеп кайтканны көтәргә ярамый, тәүбә итәргә кирәк. Менә э, бер табигыйн Ибн Сирин дигән, рахимахуллах, Бер вакытны ди, мин ди бик каты бурычка баттым ди. Ибн Сирин дигән табигый. Ул төштә юраучы, зур галимнәрдән инде. Бик каты бурычка баттым ди, бер вакытны ди. Уйланып утырам ди, ничек шушындый бурычка баттым соң әле мин дип, менә көтелмәгән хәл булган ул аның өчен. Шул авыр хәлгә төшкән. Уйладым, уйладым да ди, 40 ел элек әйткән бер сүзем искә төште ди. 40 ел элек бер кешегә син банкрот дип әйткән идем ди. Безнеңчә хәерче дип әйткән идем бер кешегә ди. Аңлашылдымы, җәмәгать? Син хәерче. Уйламый, нитми, менә шушылай иттереп әйткән булган. Мин ди шушының ди нәтиҗәсен ди күрдем ди 40 елдан соң ди. Әгәр рәнҗеткән булсаң бер кешене, бөтенләй сүз белән гайбәт таратып, сүз таратып, малын бирмичә, эш хакын бирмичә һәм башкалар Бу әйләнеп кайта җәмәгать. Дөньялыкта вакытта да һәм ахирәт көнендә. Һәм менә шушы үлчәү куелганнан соң э, күзебез күрмәгән, колагыбыз ишетмәгән, башыбызга да кермәгән шундый үлчәү китереп куелганнан соң безнең Бер генә начарлыгыбыз да зәррә кадәрле, тузан бөртеге хәтле, бер генә яхшылыгыбыз да бер кая китми. Ләкин бер яхшы нәрсә яхшылыгы бар инде, изгелек ул арта, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән арттыра, ләкин начарлык бер генә була. Аның шунысы яхшы ягы бар инде. Бер ягъни артмый, ягъни бер начарлык эшләдең һәм э, шушы шушылай кала. Әгәр дә инде җәмәгать тәүбә кылсаң, тәүбә истигъфар кылып торсаң, Аллаһ Тәгалә ансын да инде гафу итә. Ул чынлыкта ул гөнаһ эшләгән гөнаһың бер кая да китми ул үзе. Ләкин Аллаһ Тәгалә аны нишли? Каплап куя менә шулай иттереп, каплап куя да, ул ул истигъфар э, э, кылу аркасында Аллаһ Тәгаләне каплап куя һәм аны беркемгә дә күрсәтми һәм ул гөнаһларың өчен аннары газапламый сине. Чөнки пәйгамбәребез әйтә, "Әз-замбу ла юнса вад-дайяну ла ямут." Э, гөнаһ онытылмый ди. Мәсәлән, хәзер бер стенаны кырдың икән, мәсәлән, яки машинаның буявын кырдың да, аны шпаклевать итеп, аннары соң буяп куйдылар ди. Нәк заводтан чыккан кебек тора. Ләкин аның эзе бармы анда? Барыбер. Бар бит. Эзе була аның барыбер. Шуңа күрә инде без адәм балалары менә шушы сүрә белән әгәр дә ахирәт көне турында уйлап, шуны искә төшереп, Ахирәт көненә әзерләнү өчен чараларны күрсәк, тырышсак, үзебезнең әйткән сүзләребез турында, эшләгән эшләребез турында уйлансак, җавап бирү турында уйлансак, менә бу кешенең инде җәмәгать ышанычы булганнары котылырга, Аллаһының рәхмәтенә ирешергә, Аллаһының ризалыгына ирешергә, җәннәтле булырга, иншалла. Безнең максатыбыз шул. Аллаһ Раббыбыз менә шушы алган гыйлемнәребез белән һәр барчаларыбызга да тормышларыбызда файдаланып, изге гамәлләр кылып яшәргә барыбызга да насыйп итсә иде.